Чираттагы сәламебез станция Никулинага аша. Бүген үзенең матур туган көнен зур Чиркли авылында туып үскән якташыбыз Даниялова Галия Рәшит кызы каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән чын күңелдән әтисе Рәшит, тормыш иптәше Румия белән, Тольяттида яшәүче апасы Гүзәл, җизнәсе Расим, племяннигы Илнур, Чиркли авылында яшәүче сеңеле Мәрьям, тормыш иптәше Илшат, племянниклары Хава һәм Азиз котлыйлар. Гаиләдә без 3 кыз бала үстек. Галия без уртанчыбыз иде. Ул безнең өчен бик кадерле, яраткан кешебез. Бик сабыр, йомшак күңелле. Һәр вакытта безне ачык йөзе белән каршы алып хөрмәт итә. Ул безнең киңәшчебез, яраткан сеңелебез һәм апабыз. Ул тормыш иптәше Сәүбән белән 23 ел бик тату тормышта яшәп, 3 матур бала тәрбиялиләр. Безнең Галия гаиләбезнең күрке, йөз атлыгы диләр алар сезнең хакта. Сеңелебезнең эчке җылылыгы тышкы матурлыгына тиң. Без аның саф күңеленә, елмаючан йөзенә, тыйнаклыгына, һәрберебезгә игътибарлы булуына сокланабыз. Кадерлебез, ничек тиз вакыт үткән. Әле кичә генә кебек без бала чакта уйнап, көлеп йөрдек. Ә бүген исә һәр кайсыбызның үз гаиләсе бар инде, үз мәшәкатьләре. Әмма без беләбез, тагын әле бик күп еллар үтсә дә, без бер-беребезгә иң якын туган кардәшләр булып калачакбыз. Бүген синең шундый якты бәйрәмең. Чын күңелдән котлыйбыз һәм сине бик яратабыз. Бәхет балкый бүген синең көләш йөзеңдә, җыелганга туганнарың табын түренә. Гөл чәчәкләргә күмелсен барыр елларың, кайгы хәсрәтсез үтсеннәр гомер елларың. Матур, шибәр, акыллы Галиябез. Без сиңа туган көнеңдә киләчәгеңнең бүгенгедән дә матуррак, бүгенгедән дә бәхетлерәк булуын телибез. Язмыш сиңа бары тик игелекле, изгелекле язлар гына бүләк итсен. Бәхетең мул, саф, самими булсын. Гөл елмаеп яшә. Гөл елмаеп торсын кояш синең гомер юлыңда. Бүләк иткән чәчкәләребез мәңге шиңмәс кулыңда. Чәчкәләрдән сибелә, бөркелә яз сулышы, язның хуш исе. Күзләрең дә синең язлар төсле, күңелләрдә язның саф хисе. Шундый мәхәббәт сулышы тулы теләкләргә сиңа Галия чираттагы җырны да кушып бүләк итәбез. Ул якыннарыңның бәйрәм күчтәнәче итеп яңгырый. Күнің белән кытылым, матур үтсен бәйрәмең. Бәхет теләп бүләк итәм, валсу гөлләр бәйләмен, валсу гөлләр бәйләмен. Үтсен елларың, үтсеннәр, назлап сине җилләр исеннәр. Yıllarının aşı sağışı seni urap ütsinler. Ütsin yılların ütsinler, nazlap seni jiller isinler. Yıllarının aşı sağışı seni urap ütsinler, seni urap ütsinler. Şeşkelerden nurlar sipsin, senin güleş yüzlerin. Bәхет şatlık vatıp dursun, süyü dolu gözlerin, süyü dolu gözlerin. Ütsin yılların, ütsinler, nazlap seni jiller isinler. Yıllarının aşı sağışı seni urap ütsinler. Ütsin yıllar
туған күнің белән құтыла Құяш сибә нурларын Киләчәктә синең һәр чак балкып торсын юллары Балкып торсын юллары Үтсен елларың, үтсеннәр Назлап сине җилләр исеннәр Елларның ашы, сарышы Сине урап үтсеннәр Үтсен елларың, үтсеннәр Назлап сине